Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Ляна Ганиева. Бүгенге программада Әлмәттә хәрби Дон музейы ачылды. Ул бөек ватан сугышы геройларына багышланган. 7-нче чакырылыш Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутатларын сайлауларда халыкның 70%-тан артыгы катнашты. Районда сайлауга килүчеләр 71,6% тәшкил иткән. Шәһәр халкы кичләрен төтөнгә зарлана, куе төтен нигездә шәхси секторда күренә. Әлмәттә сугышчан Дон музейы ачылды. Ул бөек ватан сугышы геройларына багышланган. Ата-аналар инициативасы белән экспозиция 16-нчы мәктәптә барлыкка килде. Экспонатларны җирле эзләүчеләр тәкъдим иткән. Аларның отряды солдатларының 1000 калдыгын күтәргән. 100 солдатның исемнәре кире кайтарылган. Спасибо деду за победу, за все военные года, за то, что он за нашу землю в атаку смело шел всегда. Кичә 16-нчы мәктәптә бөек ватан сугышы солдатларының батырлыгы турында шигырьләр яңгырады. Биредә сугышчан Дон музейы ачылды. Экспонатлар кайчандыр сугыш кырында булган. Аларны Татнефть поиск отряды тәкъдим итте. Учреждениедә музей ата-аналар инициативасы белән барлыкка килде. Те родители, которые безвозмездно подняли не только родительскую общественность, подняли всех тех людей, которые непосредственно принимают участие именно в раскопках Волгоградской области. Все те экспонаты, которые находятся сегодня в этом музее, это действительно бесценный дар. Валерий Шароновның бу мәктәптә улы укый, ират күргәзмәнең төп оештырулары арасында. Бала чагында археолог булырга хыялланган, ләкин нефтче була. Шулай да хыялын тормышка ашыра. Валерий Шаронов эзләү отрядын җитәкли. Активистлар инде солдатларның 1000 калдыгын күтәргәннәр һәм 100 хәрби хезмәткәрнең исемнәрен торгызганнар. Совместно с поисковым движением России принимает участие в поиске фамилий и их внесении в общую базу данных, где это общедоступно у нас на сайтах, и выпускаются книги, имена из солдатских медальонов. Их порядка сейчас уже 13, это 11-й том. Музей тормыш эшчәнлеген тәэмин итү һәм ватанны саклау буенча дәресләр уза торган кабинетта урнашкан. Бу урынны тематикасы туры килгәнгә генә сайламыйлар, бина зурлыгы буенча туры килгән. Цель донести историю и показать действительно, как это все в то время было тяжело по сравнению с нынешним временем, технологичным временем. Но та война, она была на силе духа. Экспонатларның берсе П-2 бомбардировщигына багышланган. Аларны Казан авиация заводында чыгарганнар. Сугыш елларында барлыгы 10174 самолет җыелган. Моделе мәссәкүләм дип саналса да, Татарстанда бер генә үрнәктә сакланмаган. Аларның 3-се илнең төрле төбәкләрендә урнашкан. 2-се Мәскәү өлкәсендә, берсе Свердловск өлкәсендә. Эзләүчеләр самолетны табылган өлешләр буенча җыярга тели. Восстанавливаем боевую машину в городе Казани. Она у нас примерно на 70% мы уже имеем фрагменты этих самолетов, но собран он порядка на 5% еще. Ачылган музей мәктәптә бөек ватан сугышына багышланган бердән-бер нокта түгел. Беренче катта сугышчан Дон залы урнашкан. 7-нче чакырылыш Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутатларының сайлауларында халыкның 70%-тан артыгы катнашты. Районда сайлауга килүчеләр саны 71,6% тәшкил иткән. Беренчел нәтиҗәләр буенча гомумән республика буенча сайлаучыларның 76%-тан артыгы Бердәм Россия партиясе өчен, 10% КПРФ өчен, 4,4% ЛДПР өчен, 4,2% Яңа кешеләр партиясе өчен һәм 3,2% Гадел Россия патриотлар дөрестлек партиясе өчен тавышларын биргәннәр. Рәсми нәтиҗәләр Татарстан Республикасы Үзәк сайлау комиссиясе тарафыннан соңрак игълан ителәчәк. Шәһәр халкы кичләрен төтен исенә зарлана. Куе төтен нигездә шәхси секторда күренә. Шәһәр халкының шикаятләре Урсалыдан, Түбән Мактамадан һәм Иске Әлмәттән килә башлады.
Күзнең беренче көннәреннән үк шәхси сектор халкы көчле төтен исен тойды. Кемдер микрорайонда ак төтен таралуын күреп ала. Кичкә таба ис көчәя һәм әлмәтлеләр йөткерүдән зарлана башлыйлар. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгына Төбәк һәм Әлмәт районы территориясында зур янгыннар булмауы турында хәбәр иттеләр. Шәһәрне шәхси бакчаларда ботакларны һәм үсемлекләрне яндыру аркасында томан каплый дип фаразладылар. Бу вазгыять ел сайын була һәм участокта үләнне яндыруга тыю чаралары юк, әмма янгынга каршы куркынычсызлык кагыйдәләре бар. Мәсәлән, участокта үлән яндыру биналардан кимендә 15 метр ераклыкта булырга тиеш. Әгәр бу металл савытта эшләнә икән, кимендә 8 метрда рөхсәт ителә. Коры ботакны җилсез вакытта яндыру яхшырак. Но если утилизировать, хуже не будет. Сжигать проще всего. Надо утилизировать. Еще не каждый мусорка принимает эту ботву. Так что надо какой-то специальный транспорт, наверное, для нее в осеннее время. В течение 2 дней вот этот запах гари уже стоит. Да даже отсюда можно уезжать в город. В городе даже он чувствует этот запах гари. Утилизировать, конечно. Делать или какие-то ямы, компосты или как их там правильно называют-то, да? И все-таки... Если в частном секторе должна быть все равно своя яма где-то и утилизировать это. Увозим и мы ложим в компост. А вам вообще запах этот мешает? Ну, мешает, конечно, воняет. Неприятно. Әмма икенче ягы да бар. Экспертлар билгеләп үткәнчә, үләнне яндыру экологиягә зыян китерә. Роспотребнадзор сайтында яфракларны яндырудан чыккан төтен сизген иммун системасы булган балалар өчен һәм хроник авырулары булган өлкәннәр өчен аеруча куркыныч дигән язма бар. Жылыту сезоны иртә кыраулар аркасында планлаштырылган вакыттан иртәрәк башланырга мөмкин. Мәсәләне шәһәр планеркасында район башлыгы Тимур Нугуманов күтәрде. Ул объектларны җылылык бирүгә әзерләүне төгәлләргә кушты һәм ул азызыклаганча бүген бу төп бурыч булып тора. Нужно готовиться к тому, что, как обычно, стартовать можно начнем чуть раньше, чем планировали. То есть, если раньше традиционно у нас в середине октября, последние годы показывают, что иногда нам приходится в конце сентября стартовать или в начале октября. Поэтому пока погода хорошая, но дальше начнется, если возможно, вечернее время заморозки, люди будут требовать, просить, чтобы мы запустились как можно скорее. Әлмәттә башкарма комитет җитәкчесенең ихтисад буенча яңа урын басарын билгеләделәр. Ул Аяз Емелетдинов, элек ул ихтисад, сәнәгать һәм сәүдә идарәсе башлыгы булып эшләгән, ә аннан алданрак транспорт һәм юл хуҗалыгы бүлеге белән җитәкчелек иткән. Шуп ташучы машина урыннан кузгалып киткәннән соң аның артыннан бөтен ишегаллары буенча күлдәвекләр ага. Зарипов урамында яшәүче ханым видео язма урнаштырган һәм ишек алдында антисанитария һәм начар ис аңгыр торуы турында сөйләгән. Оператор хәбәр иткәнчә, җаваплы затка транспортның техник торышын контрольга алу буенча йөкләмә бирелгән. Процесс берникадәр вакыт алырга мөмкин. Бу юнәлештә эш инде алып барыла. У Зарипова 7 такая же картина. Можно все маршруты отследить. Даже навигатор не нужен на ваших машинах. И так видно, где они проехали, где они убрали. Ул үз эшенең остасы, аның куллары белән дистәләгән эксклюзив әйберләр булдырылган. Ул ясалма ротанг белән эшли. Сүз Надежда Качурова турында. Бу останы әлеге эшкә нәрсә илһамландыра һәм шундый югары дәрәҗәдәге осталыкка ничек ирешергә мөмкин? Увидела объявление в одной из ватсаповских групп: продается ротанг. Ну, стало интересно, что это такое. Гади кызыксыну Надежда Качурованы декоратив гамәли сәнгать дөньясына җәлеп итә. Ротанг иҗату итү материалларына әйләнә. Надежда курслар уза, үрү техникасы белән таныша башлый. Целый день, это 9 часов. Я, наверное, не самая умная плетельщица, поэтому я училась 9 часов. Есть кто по 6, кто быстро схватывает. 2 ел элек барысы да авыр бирелгән, ләкин бүген мастер-класслар карап, ул хәтта күзләрен йомып та үрә ала кебек тоела. Сын подарил компрессор. Муж заработал мне по нему пистолет. Это все недешевое удовольствие. И пошло-поехало.
Тормыш иптәше Надежданы бөтен нәрсәдә дә хуплый. Аның идеяларын эләктереп ала. Һәм булачак эшләнмәләр өчен каркаслар рәхәтләнеп ясый. Устаның эшләре арасында чәчәкләр өчен кашпалар гына түгел, пуфлар, сандыклар һәм хәтта бакча җиһазлары да бар. Это одна из моих работ. Пуфик плетеный, ростовский ротанг. Это стол, тоже моя работа. Муж мне, правда, помогает. Тут сложновато одному плести. Вот такие двойные оплетаем, делаем столики разные вида. Кайчандыр бу эшне үзләштерә башлаган Надежда мондый эшләнмәләр ясый алачагы турында уйламаганда, бүген ул үз эшенең остасы һәм шундый ук мавыгач кешеләр белән белемнәре һәм осталыгы белән уртаклаша. Ученицы у меня появились вот в этом году. Да, в Елабуге очень много. В Поручке девочка, соседка попросилась, вот она выучилась. И сейчас очень много спрашивают. Кому-то онлайн подсказываю, кому-то прям уроки веду. Зур булмаган мастерскойда стеллажлар төрле төстәге һәм фактуралы эш материаллары белән тутырылган. Ясалма ротангның дистәләгән төрле каркаслар, булар барысы да булачак шедеврларның нигезе. Это приносит такое удовольствие, это очень много развивает фантазии, это столько красоты из ротанга можно сплести, хоть мебели, хоть кашпо. Это вообще такая красота, это прям настроение поднимает, когда плетешь его. 2 ел эчендә Надежда дистәләгән эксклюзив эшләр булдырган. Һәр эшләнмә ул уникаль продукт. Алар останың күңел һәм кул җылысы саклана. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз.